Исәмсез, эфирда шоу без. Бүген без Шу рәхәт дип аталган фестивальдә. Әлеге фестиваль ачык һавада уза. Бүген без монда үзебез генә түгел, тапшыруыбызга кунакка җырчы, спортсмен, Дөбер шатырның экс-солисты Әсхәтне һәм аның гаиләсен дәштек. Безнең кунакларыбыз үзләрен озак көттермәде. Менә алар килә. Исәмсез Әсхәт, исәмсез Айгөл, сәлам балалар. Исәмсез. Сез бәйрәмгә әзер килгәнсез, әйме? Бүген шундый матур иртән кояш чыккан кичкә таба менә кояшлык ачты. Бәйрәм бик матур бәйрәм, бөтен халык җыелган. Без шатбыз бөтен бәйрәмгә. Менә сезнең атрибут та бар, бәлки без аны инде очыртып карарбыз. Әйе, хәзер күрсәтәбез ничек очыртырга. Менә Әмирхан безнең мастер-класс күрсәтә. Ул безнең самый олы кешебез. Икебез. Әйе, да, әйе. Әйдә, улым, ничек күрсәтәсең? Әйдә, бергә Әйдәгез башлыйк. Әсхәт, без бик тиз җыеп бетердек. Әллә соң синең еланнар моңарчы җыйганың бар идеме? Әйе, менә шу еланның койрыкларын җыеп бәйләп куйдык. Бик тиз дип безнең үз йортыбызда белән торабыз, шуңа күрә балалар безнең бик еш уйныйлар менә шу еланнар белән, шуңа күрә безнең опыт бар инде. Шуңа күрә менә шу бәйрәмдә дә үзебезнең опытны принимать итик, бергәләп ясадык менә тиз генә. Димәк, сезгә ят түгел табигатьтә балалар белән инде уеннар уйнап йөрү? Юк, чөнки без үзебез матур җирдә торабыз, Петровскида, урман эчендә, шуңа күрә табигать безнең иң якын дус. Ял көннәрдә менә бик күп артист халкы, бүтән кешеләр һаман эштә, нәрсәдер эшли. Әзизне шулай гаилә белән булуны күбрәк өстенрәк күрәсез, димме? Менә ял көннәре безнең кызганычка каршы бик сирәк чыга, чөнки үзебезнең основной эштә эшләгәч, үзем Айгөл һәм шушы ял көннәре бер ял көне кала инде шул балалар белән урманда бераз йөрибез шулай. Кышларын лыжа белән шуйбыз, чаңга шуйбыз. Әйе, тырышабыз менә һәр минут, һәр безнең ял минутыбызны балалар белән үткәргә. Әйе. Ләйсән, менә сиңа шундый төсле еланнар ошыймы, әллә зурраклар ошыймы? Синең менә бу еланнар белән танышлыгың бүген генә түгел, димәк? Әйе. Бездә өйдә бигрәк күп. Шулаймы? Әйе. Ниндиләре бар сезнең өйдә? Ну, безнең зур бар шундый. Һәм сез аны очыртасыз гаилә белән? Әйе. Кайларда очыртасыз аны? Урамда, алда, шәһәрдә. Төрле. Әйе. Һәм кем белән сиңа иң күбе әлеге еланнарны очыртуы ошый? Әмирхан белән. Әмирхан белән? Әхмәти белән. Әтиең белән. Әнигез сезгә кушылмыймы? Әни өйдә утыра. Әни өйдә утыра. Әнинең ишләре бик күп. Әйе. Бәлки без аны очыртып карарбыз. Ярар. Әмирхан, синең аны очыртып карыйсың киләме? Әйе. Әйдә. Сиңа тапшырыйкмы бу эшне? Әйе. Шатасыңмы, үзең шатасыңмы? Әйе. Әйдә. Балалар белән кызып китеп, Әсхәт үзе дә еланны очыртып карады, йөгереп килде. Менә йөгереп килгәч, балалар йөгерә торган арада, әйдәгез, бераз гына гәпләшеп, аралашып та алыйк инде. Әсхәт, менә әкрен генә гаиләдән спортка күчтек. Команда син янасың, команда син кешеләргә ярдәм итәргә ашкынасың. Ничек хәлләр спорт өлкәсендә? Аллага шөкер, без бит инде менә минем төп һөнәрем спорт, шуңа күрә балачагыдан спорт белән яшим. Аллага шөкер бүгенге көндә дә мин эшем шуның белән связаны, шу менә эшем спорт белән, шуңа күрә иртән кичә спортта. Бүген Аллага шөкер мин төп тренер, төп главный тренер булып эшлим фитнес-центрда. Хәзер инде бераз ничектер модага кирип китте кешеләр, күбесе спортка килә, һәрберсе сәламәтлек турында уйлый. Сиридеп кенә тамашачыларга әйтеп китик әле, менә фитнес-центрда эшлим ди Әсхәт, әйме? Һәм
Әйтергә кирәк, Әсхат анда иң кыйммәтле тренер. Шулай бит Әсхат? Әйе, әлбәттә. Яшерүсе юк, чөнки минем беләсезме, нишләп кыйммәтле? Чөнки опыт эш опытыннан зависит итә, һәм инде образование, һәм аның белем. Чөнки мин 2 ел тому назад центр Бобновскийда белем алдым. Ул да булса кешенең сәламәтлеге турында, ул грыжалар, позвоночниклар турында эшите спорт центрда. Не обязательно кинезитерапия эшләргә, шушы күнегүләрне, шушы сәламәтлек турында уйлаштырып була фитнес-центрда да. И соңгы елларда мин шушы менә грыжа позвоночник, протрузиялар һәм сколиоз, лордоз шушы чирләр белән эш итәм. Соңгы елларда хәтта табибтан өметен үзгән кешеләр Әсхатка килеп дава тапканнар дип ишеткән бар. Әсхат бармы андый кешеләр? Ниндирәк чирләрдән син коткара аласың? Кайсы очракта мөрәҗәгать итәргә мөмкин? Менә шушы чир кешегә килеп бер көн генә килеп җитми, чөнки ул әкрен генә җайлап кына үз җәе белән килә. Шуңа күрә кайчан минем позвоночнигым, умырткаем чирләр икән дип көтеп торырга тигез. Һәрберегезне чакырам спорт-фитнес спортзалларга һәм фитнес-центрларга, үз сәламәтлек турында уйларга. Менә иң гадие, иң мөһиме спортзалга бармыйча да ничек итеп үзеңне формада тотырга? Өйдә дә була, чөнки аны белеп эшләргә кирәк. Менә төрле хәзер интернеттан төрле күнегүләрне карап эшләп була. Ну, беләсезме, әйтәләр бит урысларда, сапожник должен шить сапоги дир. Шуңа күрә белеп үзеңнең йөрәктән, әлдә булса үзеңнең башыңнан эшләргә кирәк. Ни өчен, ничегрәк сулышларны ничек алырга һәм техниканы ничек итеп куярга икән белергә кирәк. Шуңа күрә минемчә бераз үз саулыгы турында, үз саулыкка менә минем совет бераз бизнеска вкладывать икәнки үз саулыкка вкладывать итәргә кирәк. Чөнки беренче этапны үсәң, аннан соң инде үзең дә эшләп була шушы күнегүләрне. Өйдә дә эшләп була. Кемнең өендә бар икән, не обязательно зур гантельләр, штанга күтәрәсе түгел, ул да булса мышцаларны хәрәкәткә китерү. Димәк, ниндидер физик күнегүләр ясаганда тән генә түгел, акыл да эшләр. Акыл беренче, акыл эшләмәсә, мышцалар эшләмәй, чөнки акыл белән мышца безнең взаимосвязаны, бергә эшлиләр алар. Әсхат спорт турында сөйләшеп кенә калмыйк, әйдәгез берәр уен уйнап та карыйк. Әйдәгез, йөгерик, бераз уйнап карыйк. Бераз йөгереп килгәчнең күңелләр тагын да күтәрелеп китте, әйтеме? Син ничек уйлыйсың, Әсхат, әлеге төр уен нәрсә өчен файдалы булырга мөмкин? Менә һәрбер безнең йөгерүебез, һәрбер безнең уйнавыбыз ул да булса безнең эмоциональ состояние бик положительный влияет итә. Һәм дә инде безнең сәламәтлек өчен каннар йөгерә, мышцалар эшли, кешенең релакс, кешенең башындагы гипофиздан адреналин дигән шундай гормон счастья выделяется итә. Шуңа күрә шатланабыз, уйныйбыз, ул бөтенсе файдалы. Айгөл сорауны сиңа бирәсе килә, менә Әсхат ниндирәк гаилә башлыгы ул, ниндирәк әти ул, ниндирәк ир ул, сөйләде безгә төшендересме шул хакта? Шушы сорауга можно килеп торгандыр, чөнки аның төрле можно җаваплары ничектер миннән кашып сөйләсе киләдер, откровенчий дип. Әйдә, балалар, без йөгерәшәбез, Алла сөйләшсеннәр. Әйдәгез шулай итик алайса. Әйдәгез, тыңлыйбыз сезнең серләрегезне. Без Әсхат белән төнге клубта танышкан идек. Әйтәләр, төнге клубта танышкан мөнәсәбәтләр озакка сузылмый дип. Но менә без уже 15 ел бергә. Аллага шөкер, мин бәхетле хатын дип үземне хис итәм. Гаилә башлыгы буларак та ул балаларга бик яхшы әти. Алар әтисе белән бик якыннар. То есть кайбракта бит гаиләдә әти кеше читерәк була, балалар әни белән балалар. Безнең балалар алай түгел. Безнең балалар, безнең Ләйсән кичкенә вакытта әни дип еламыйдыр да, практически ул гел әти дип елыйдыр. То есть ул әти кызы настоящий.
бик яхшы әти Әсгать. Без 15 ел бергә, әле менә күптән түгел генә Әсгать белән сөйләшеп утырдык. Менә 15 ел сизелми дә. Без менә там күптән түгел генә танышкан кебек әйтәләр, еллар үткән саен ничектер алалар суына, уже тегенчектер абыйлы апалыга әйләнәсең дип безнең алай түгел. Менә без кичә танышкан егет белән кыз кебек. Айгөл, сезнең 14 ел яшь ярмагыз бар. Ул менә гаилә курганда сизелдеме? Әти-әниләр ягыннан ниндидер басым, әйтүләр, киңәшләр булмадымы? Безнең ара 14 ел. Но ул мин кайбракта Әсгать әйтәм, Әсгать синнән зуррак, 14 елга сиңа ничегрәк дип сорагач, мен әйтәм, мин үземне Әсгатьтән 14 елга зуррак итеп хис итәм. Чөнки ул менә ул бала, булай төште, бала күңелле, да, бала хисле, бала эшле, ул зур, но ул ничектер ничектер бер катлыгында югалтмаган, чиста күңелле, шат, оптимист, ничектер зурлар проблемалар белән картаймы үсми дип ничек әйтергә белмим, но менә безнең отношенияләрдә, безнең мөнәсәбәтләрдә ул сизелми, мин ничектер үзем зуррак. Әйтәләр бит, менә һәрбер уңышлы ир-ат артында аны аңлап, аны чынлап та ир-ат итеп яшәүче хатын кыстыра дип. Менә сез Әсгатьнең уңышында үзегезнең сабырлыгыгыз, үзегезнең ниндидер өлешегезне бар дип саныйсызмы? Күп кешеләр әйтәләр, что Әсгать, мине белән танышканга хәтле бүгенге Әсгать, алар бер-берсеннән ничектер аерыла дип. Әсгать үзе аны турында әйтә. Мин үзгәрдем синең белән дип. Минем очракта, когда миннән сорыйлар, син Әсгатьне ничек эшләй үзгәрттең дип сорагач, мин Әсгатьне үзгәртмәдем. Татарчасы ничек була торганнар, мин Әсгатьне отлюбила. Айгөл, Әсгать һәрвакыт кеше арасында менә ул күптән түгел генә әле бер шатырда җырлый иде. Хәзер менә үзе генә җырлый. Шулай ук менә аның сәгатьләп эш графигы язылган. Янәшәсендә матур кызлар да күп. Син көнләшмисеңме? Әгәр дә мин көнчел булган булса, без иң башта очраша башлаган вакытта да без алай чын-чынлап очрашып, өйләнешеп, тормыш кормаган булар идек. Но Әсгатькә кайбракта социаль страничкалар бар бит инде. Социаль страничкаларны ачып, бераз шунда актарынып торганда, Әсгать нәрсә эшлисең дә, мин мылтык белән границаларны обхожу. Ayda bayram itamiz, bibi ko'ngil oshib, ayda kimni kutamiz. Oyog'ina kitsagizda, minsagizda oylarga, go'zal qizlar bizdagina, unutmag'iz soylarga. Shiddat qilma ayda sıklana, hazır bular reklama. Şiddet kılma ayda ele, ölüsüne beğendi. Ana küresin mi? Sima barda sıklana, hazır bular reklama. Урамда бара торган күп кенә чараларда менә шундый фотобудкалар кую модага кирип китте бит Әсгать. Монда да куйганнар шикелле. Монда да куйганнар. Чират монда бик зур, ләкин безне бәлки чиратсыз гына уздырырлар. Тырышырбыз. Мин басып барырмын, мускуллар белән күрсәтеп. Может, безне беренче дип көтерләр дип уйлыйм. Әйдә барып карыйган шул фотобудкага. Әйдә. Айда Лейсан, күрсәт нинди фотолар? Сегодня в этот замечательный день мы фотографировались. Впервые. Вот. Күренеп бит. Шулай күрсәтсәне. Менә.
Андай иренмәгән кешегә шуның кадәр күп күңел ачу чаралары, күңел ачу урыннары, балалар әниләре белән йөгереп каядыр менгән, каядыр сикергән арада иҗат без әкрен генә иҗатка урын бирик әле, иҗат турында сөйләшеп алыйк. Бүтенебез дә беләбез сезне бер шатыр дуэты белән эстрадага килеп, ташкын булып килеп кергәнегезне, бик уңышлы эшләгәнегезне, ләкин шуңа да карамастан хәзер дуэт юк. Нигә? Менә күп кеше күп сораулар безгә туа, чөнки нишләп безгә җыламыйсыз дип. Һәрбер без үсәбез бит инде, шулай картаябыз дип әйтсәк тә була. Чөнки һәрбер кешенең улыгайгач үзенең бу дөньяда карашлары үзгәрә һәм инде үземнең мин төп эш, шуңа күрә мин көне буе шушы фитнес-центрда Айназарның үзенең төп эше бар. Шуңа күрә безнең, если дөресен әйткәндә, һәрберебезнең гаилә, кичкенә балалар, һәрбер хәзер туктап тор сөйлим әле. Шуңа күрә безнең вакыт күп арада җитмәде. Ул җырларга, ниләргә. Аннан соң инде мин уйладым да, күңел җырлый, төрле җырлар туа. Шуңа күрә күп уйлашкач, үзем генә җырлый башладым. Йөрәк әйтте, әйдә, җырла, хәлеңнән килә. Шуңа күрә ул да булса минем хобби өчен генә, мин теге акча дип творчество килеп кермәдем. Чөнки беләсез инде творчествода акча юк анда түгәргә генә кирәк. Минем өчен хобби, кемдер балык тота, кемдер маркалар җыя. Ә мин җырлыйм. Мин сагынам сине, яратамын дим. Күңелкәем шиксез диңгезләргә тиң. Читкә китә калсаң хәтеремдә син. Юксынудан сине нишлим икән мин. Җаным тулы бушлык, күңелсез көн. Син булмасаң янда караңгы төн. Төрле уйлар килә минем башыма. Күрәселәр килә йөрәк шашына. Ише сүзем, кара күзем кирәк кайчы үземә. Ә мин сүзсез яши алмыйм, беләсең бит үзеңдә. Ише сүзем, кара күзем кирәк кайчы үземә. Ә мин сүзсез яши алмыйм. Кеше яныма, тыңлы алыйм җаныма. Сөям барымны сине, мәхәббәтем тиңемне. Кеше яныма, тыңлы алыйм җаныма. Сөям сине. Кеше яныма, тыңлы алыйм җаныма. Сөям барымны сине, мәхәббәтем тиңемне. Кеше яныма, тыңлы алыйм җаныма. Сөям. Али, oh yeah, oh. Dali, oh yeah, oh. Әсхат белән да һавада асылын тора баскыч, аны сиркетмичә генә менергә кирәк, бәлки менеп карарсың. Менеп карармын, ну менә шушы баткыча менер өчен бар шундый вид спорта, кроссфит дип атала. Кроссфит бүгенсә бик актуальны. Ул да булса, анда мышцалардан тормый, ул гладкий мышцы, аның белән үзең владеть итәргә кирәк, равновесие торырга кирәк. Аның белән шөгыльләнәргә кирәк, чөнки менә мин килеп менәм дип, ул абсолютно, то есть монда мускулларга карамый, монда равновесие, аның белән шөгыльләнәргә кирәк. Һәрбер әйбернең үзенең манеры бар, һәрбер үзенең техникасы бар. Шуңа күрә килеп, ул равновесие тоту бик кыен. Ну, эшләп карыйк. Әлеге бәйрәмдә оештыручылар теләкләр тактасы куйганнар, ләкин без анда ничек кенә теләсәк тә язырга анда инде урын калмаган булып чыкты. Шуңа күрә бәлки без теләкләрне телевизор караучыларга үзебез җиткерербез. Һәркем үз теләген. Әйдә. Без Айгөл белән бәхетле картлык эчендә яшәргә ясасын. Шулай бит инде картлар, балалар белән горурланып яшәргә ясасын. Худайга рәхмәт, шушы рәхәтләп шушы тормышта яшәгәнгә. Әсхатның әйткән теләкләренә кушылам. Безнең бергә яшәгәч, бергә булгач, теләкләребез дә бер. Бәхетле картлык, балаларның сәламәт булуын, үзебезнең сәламәт булуын, барса яхшы булсын.
Hem indi sizge de özümün tileklerim. Siz şu programımız mine bir kuşu min küzetip kilemsi mağaylevis küzetip kilevsinin bik aktual bik kızık tema bik modny biz modny kişiler bitinde modny kolxoziklar şuna göre sizge de gelecekte uğuşlar işinizde zor iti proyektlar küsetirge yazsın. Hem indi sizge zor rahmet bugün şu bayramı iden şu günni şakırıp şu bayramga bizni şakırgan sizge zor rahmet isenlik sağlık uzun ömür sizge tileymiz. Biz rahmat. Bizde qonaqta buldu Asxat Xamanның bir degan qo'ylasi. Bugunga biz sizning bilan sog'lashamiz. Efirda buldu Showbiz Top Show. Sizning bilan buldu men Liliya Qodirova. Пока.